Башка темаларга. Бүген республика аграриялары көн-төн демей басу кырларында. Яхшы азык терлекләрне уңышлы кышлату нигезе дигән сүз. Әйтик, Буа районында да терлек азыгы туплау нәкъ кызуында. Шул исәптән стенаж салу эшедә. Азык әзерләүчерен Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин күзәтте. Авангард агрофирмасының коммуна бөлікшесінде азык хәстерләү эше иртәдән алып кичкә кадәр дәвам итә. Авыл хезмәтчәннәре мул булып үскән азыкны коры чакта урдырып базарга саклануы мөмкин кадәр тизләтергә ашыгалар. Былтырга караганда масса әйбәт нормальный. Былтыр әзрәк иде, быел нормальный масса. Каты чау булмый. Бүгенге көнгә Авангард агрофирмасында сенаж ихтыяҗының 3тән 1 күләмендә запаска салынган. Июнь башында старт алган эш график нигезендә алып барыла. Әлегә темплар уңышлы дип әйтерлек. На сегодняшний день заложено 7000 тонн сенажа. Бүгенге көнгә 7000 тонна сенаж базарга салынды. Авангардка барлыгы 24000 тонна әзерләргә кирәк һәм 20000 тонна силос әзерләргә. Бу безнең ел ярымлык запас булачак. Гомумән район буенча алганда да кышлык азык әзерләү югары тизлектә бара. Яңгырлы һәм җылы һава торышы күп еллык үләннәрдән бай уңыш алу мөмкинлеге бирде. Аның хәзер үз вакытында җыеп туплау бурычы алда тора. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.